Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Гаделлек сагында хезмәттә. Прокуратура хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Эшмәкәрләр саны арта. Рафи Шакиров Дусайда төрлекчелек фермасы ачты. 1, 2, 3 бездә күмәк көч. Районыбыз егет кызлары спортта көч сынаша. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 12 гыйнвар прокуратура хезмәткәрләре көне. Россия прокуратурасы 1722 елда Петр I буйрыгы нигезендә төзелә. Петр I прокуратура хезмәткәрләре алдына эштә тәртип булмау, гаделсезлек, ришвәтчелек һәм законсызлык аркасында туган явызлыкны юк итү яки киметү бурычын куя. 1802 елда прокуратура институты янәдән төзелгән юнистит министрлыгының берлешенә әйләнә. Быел Россия прокуратурасы 300 еллык юбилейын билгеләп үтә. Россия Федерациясы прокуратурасы көне гаделлек өчен көрәшүчеләр бәйрәме. Прокуратурага кергән бер генә гаризада игътибарсыз калмый. Халыкның ышанышы безнең өчен беренче урында ди. Мөслим районы прокуроры Данис Әхмәтҗанов. Прокуратураның юбилей датасы 100 ел. Шул 100 ел эчендә прокуратура халыкка ярдәм итте. Бузылган хукукларын восстанавливать, шуңа күрә бүгенәсендә прокуратура халыкка ярдәм итер дип уйлыйм. Закон чиген узучылар үз гамәлләре өчен җавап бирергә кирәклеген яхшы белә. Район прокуратурасының ишекләре һәркемгә ачык. Структураның төп функциясе законнарның үтәлешен контрольдә тоту. 2021 елны прокуратура 400 закон бозу факты тапты. Шуның буенча 80 процесс кертелде, 161 представление, шуның буенча 163 кеше дисциплинар җавапка тартылды. Шуннан 20 кеше административный җавапка тартылды. Бүгенәсендә бөтен актуаль направление безнең надзорда булыр. Һәр бозылган хукук буенча безнең яктан реагирование булачак. Прокуратурага кергән гаризалар теркәлгәннән соң 30 көннән дә соң булмаган вакыт эчендә, инде өстәмә өйрәнү һәм тикшерү кирәк булмаганнары 15 көндә хәл ителә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 2022 елның 13 мартта бердәм тавыш бирү көне итеп билгеләнде. Бу көнне җирле үзидарә органнарына депутатлар сайланачак. Бердәм Россия партиясе депутатлыкка кандидатлар өчен алдан тавыш бирүне гамәлгә кертте. 5 гыйнвар көнне Мөслимдә алдан тавыш бирү праймериз үтте. Праймеризда Бердәм Россия партиясының членнары катнашты. 2022 елның 13 мартта бердәм тавыш бирү көне. Бу көнне Татарстан Республикасында шул исәптән Мөслим районының Мөслим авыл җирлегендә дә авыл җирлегенең вәкиллекле органына депутатлар сайлау узачак. Мөслим районында сайлаулар Мөслим авыл җирлегендә беренче санлы бакча сайлау округы буенча үтә һәм бер депутат сайлана. Шушы участок буенча безнең 1 елдан артык бу округ буш тора иде. Шуның өчен инде безгә бу округ буенча алдан сайларга мөмкинлек бирделәр. Шуңа да инде мартка планлаштырылды бу. Инде безнең булай караганда тагын 5-6 участокта әле вакант урыннар бар, депутатларыбыз китте яки башка урыннарга күчеп киттеләр. Бердәм Россия партиясе депутатлыкка кандидатлар өчен алдан тавыш бирү праймериз үткәрүне практикага кертте. 5 гыйнвар көнне Мөслим авыл җирлегендә алдан тавыш бирүдә катнашучы сайлаучылар белән кандидатларның очрашуы үтте. Очрашуда Бердәм Россия партиясының 20 члены катнашты. Без Мөслим районының Мөслим авыл җирлегенең бакча бер мандатты сайлау округында узачак сайлауларга кандидатларны тәкъдим иттек. Кандидатларны тәкъдим итүнең төп мөһим өлеше шунда без аларны яшерен тавыш бирү юлы белән сайлыйбыз. Һәм әлеге очрашуда, әлеге сайлауларда бары тик партия члены булган кешеләр генә катнаша ала. Бердәм Россия сәяси партиясының Мөслим җирле бүлеге башкаручы секретаре Фарида Гайнетдинова очрашуның максаты һәм тәртибе белән таныштырды. Мөслим районында алдан тавыш бирүне оештыру һәм үткәрү буенча оештыру комитеты рәисе Азат Әхмәтҗанов кандидатлар турында сөйләде. Кандидатлар 2 өйдә тавыш бирү яшерен формада барды. 20 сайлаучыдан 18-е Хуҗин Альберт Роберт улы өчен тавыш бирде. Монда очрашулар республиканың берничә муниципаль берәмлегендә узды. Римма Абзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә беренче һәм 100-нче булып туган сабыйларны котлау, гаиләләрне тәбрикләү традициягә әйләнде. 2022 елда беренче булып дөньяга аваз салган сабыйны бу атнада өенә барып котладылар. Фәнзилә һәм Данил Каюмовлар 3-нче тапкыр әтияни булды. Гаиләне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бадретдинова, ГХАТ бүлеге җитәкчесе Язилә Мәгалимова тәбрикләп кайтты.
Бола туу һәр гаиләдә көтелгән сөенеч. Мөслимнән Фәнзилә һәм Данил Каюмовлар бу шатлыкны быел 3нче мәртәбә кичерәләр. Яңа өйгә шушы көннәрдә 3нче нәниләрен алып кайттылар. Мин инде 3нче тапкыр әни булдым. Бу бәхетне 3нче тапкыр кичердем. Без шундый бәхетле бу көндә. 5 гыйнварда дөньяга тәүге авазларын салган кечкенә Мәликә 2022 елда Мөслим җирлегендә теркәлгән беренче сабый. Апасы һәм абыйсы өчен генә түгел, ике якның пар канатлы әби бабалары өчен дә көтелгән бәхет йомгагы бу кызчык. Муса инде интеп чыгынагым. Мин үземне бик бәхетле баба дип йөрим. Балаларым тоже бүтән сәбәтле минем җай. Куанычларын күрәбез, сөенечләрен дә бергә ортаклашабыз. Районыбызда беренче бала теркәлде. Каюмовлар гаиләсе Данил һәм Фәзиләнең Мәликә исемле кызлары туды. Бу бала төкле аягы белән булсын. 2022 елда балалар күп тусын. Каюмовларга тантаналы шартларда бала туу турындагы таныклык, чәчәк гөлләмәсе һәм истәлекле бүләк тапшырылды. Бәхет ташып торган бу йорттан илаһи нур бөркелә. Әтияниләренә сабыйларын тигезлектә тәмләп үстерергә язсын. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Авыл тормышын мал-туардан башка күз алдына да китереп булмый. Тирлек асрау күпләр өчен төп яшәү чыганагы булып тора. Яңа ел алдыннан Дусай эшмәкәре Рафил Шакиров терлекчелек фермасы ачты. Ферма 4 миллион 448 мең 800 сумлык грант акчасы да атты. Рафил Шакиров эшчәнлеге турында Лилия Шәймиева репортажы. Үз эшен башларга уйлаганнарга дәүләт һәр яклап та ярдәм итә. Боек авыл җирлегендә тагын бер крестьян фермер хуҗалыгы барлыкка килде. 80 башка исәпләнгән ире мөгезле терлек симерту фермасын райондашыбыз эш башлаучы фермер исемле дәүләт программасыннан файдаланып ачты. Шуның бер өлешенә МТЗ-82 трактор алдык. Ферма салдык. Маллар кайтартылды. Бүгенге көндә малларга җитәрлек күләмдә печән салам әзерләнгән фураж җитәрлек. Шул форсаттан файдаланып хөкүмәтебезгә ярдәм өчен, зур ярдәм өчен район хакимиятенә, авыл хуҗалыгы идарәсенә рәхмәтебезне белдерәбез. Дусай авылында фермерның 40 гектар җир биләмәсе бар. Игенчелек белән озак еллар шөгыльләнгән Рафил абый күпләп маллар үстерү турында хыялланган. Ферма эшчәнлеген инде бер кеше генә башкарып чыгып булмый, гаиләбез белән эшләдек. Аллага шөкер, инде файдаларын күрергә язсын. Инде эш башлаучыларга шуны әйтәм, хөкүмәтебез ярдәм иткәндә, хөкүмәтнең ярдәменнән файдаланып калсыннар. Безнең боек җирлегендә тырышып эшләүчеләр, яшәргә тырышучылар күп, мал асраучылар бар. Менә әле быел тагын бер авылдашыбыз дияргә була, инде Дусайныкы Шакиров Рафил ферма ачып җибәрде. Һәм инде халкыбыз тырышып эшли, яшәргә тырыша. Дөньяның авырлыгына карамыйча. Дәүләт ярдәме белән 4 миллион сумнан артык грант тотып, фермер ферма салдыра, маллар кайтара. Бүгенге көндә Шакировлар малларга җитәрлек күләмдә печәнен, соламын, фуражын әзерләгәннәр. Җаваплы компания урак өсте урып җыю чорында фермерга ярдәмгә Дусай авылы халкы да килгән булган. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Район үзәк китапханәсе соңгы елларда зур үзгәрешләр кичерде. Китапханәдә ремонт, реконструкция эшләре үтте, китап фонды тулыланды, китапханә эшчәнлегенә дә үзгәрешләр керде. Китапханә ничек яши, китап укучылар күпме һәм алар кайсы авторларга өстенлек бирә. Шул хакта алдагы сюжетта. Район үзәкләштерелгән китапханәләр шелтәрендә 29 китапханә эшли. Мөслимдәге үзәк китапханә фондында 60 мең китап исәпләнә. Шуның 23 меңе балалар китапханәсенә карый. Китапханә фонды даими байытылып тора. Китаплар Татарстан китап нәшриятыннан һәм Татнефтьнең Рухият фондыннан кайта. Районның кураторы Ригел Низамов та быел 2 меңләп китап бүләк итте. Грантлар отабыз. Быел гына да менә без Табын авылы китапханәсе 160 мең грант тотты. Ул да менә үз авылына инде мебельләрен яңартып, китап фонды тулыландырылды. Якташ язучыбыз Зөлфәт Маликовның 75 яшенә багышланган проектта катнашып 500 мең грант тоттык. Һәм менә балалар китапханәсе 150 мең грант тотты. Үзәк китапханәдә 4 меңләп абонент бар. Бу өлкән яшьтәгеләр. Балалар китапханәсендә 2123 абонент исәпләнә. Балалар арасында китап укырга яратучылар аз түгел. Бүгенге көнгә даими рәвештә йөреп торган 2123 укучыбыз бар. Шулай ук районыбызда эшләп килгән бик күп кенә балалар бакчалары белән, мәктәпләр белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Ике төрле түгәрәк эшли балалар өчен бүгенге көндә. Берсе оста куллар түгәрәге, икенчесе менә китаплар табибы.
дигән түгәрәк. Мәктәпләргә тәрбия сәгатьләренә еш йөрибез. Шулай ук дәрестән соң да актлар залына барып, төрле кызыклы чаралар үткәреп кайтабыз балалар белән. Райондашларыбыз Гүзәл Галләмова, Айгөл Әхмәтгалиева, Зифа Кадырова китапларын яратып укый. Нәбира Гыймаддинованың әсәрләре дә бик популяр, журналларны да яраталар. Алар арасында Сөембикә, Гаилә учагы, Сәхнә популяр. Шәһри Казан газетасының Язмыш газетасында халык көтеп ала. Картак һәм инвалидлар турында тәрбияләнүче өлкәннәребез өчен дә үзебез һәр даим алар белән элемтәдә торабыз. Алар өчен дә китапларыбызны татар телендә дә, рус телендә дә һәр уңайлыклар тудырып инде аларга да китаплар йөртәбез. Язылалар, алалар. Китап укучыларны җәлеп итү өчен китапханәдә төрле чаралар да оештырыла. Фотозоналарда ясаганнар. Букианариум аеруча популяр. Анда төшкән фотосурәтләрне социаль шелтәрләрдә еш күрергә мөмкин. Яңа ел каникуллары чорында да биредә өлкәннәр һәм балалар өчен төрле чаралар оештырылды. Интернет зонасы да китап укучыларны җәлеп итү өчен үз өлешен кертә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Туган телне саклауда, милли мәдәниятне үстерүдә театр сәнгате дә зур роль уйный. Район мәдәният бүлеге ел саен балалар үзешчән театр коллективлары арасында конкурс игълан итә. Аның максаты балаларны театр сәнгатенә тарту, сәнгатьле сөйләмгә өйрәтү, сәхнәгә мәхәббәт тәрбияләү. Балалар театр коллективлары арасында узган конкурстан безнең репортаж. Шимхарис, синең сүзеңдә тормады. Булачак, базарда шифр беткән, бар. Кибет, төбәстә һаман шул килер. Берәр диләң кирәк иде. Ансы табын нәрсәгә. Районда балалар театр түгәрәкләре эшли һәм матур нәтиҗәләр дә күрсәтәләр. Узган ел ахырында үзешчән балалар театр коллективлары өчен театр балаларга исемле конкурс үтте. Бәйге барышында 24 чыгыш каралды. Бу конкурсның максаты да балаларны сәхнәгә җәлеп итү, аларның матур сөйләмнәрен үстерү һәм буш вакытларын дөрес итеп үткәрү. Шушы максаттан оештырыла. Һәм әйтергә кирәк, быел инде балаларыбызның чыгышлары бик матур, музыкаль яктан бизәлгән, сәхнә хәрәкәтләре куелган, һәм инде безнең артистларыбыз чын күңелләре белән үзләре теләп шушындый матур образлар тудыра алдылар. Конкурска әкиятләр, балалар өчен язылган пьесалар тәкъдим ителде. Спектакльләр татар, рус һәм мари телләрендә әзерләнгән иде. Сәхнәгә беренче тапкыр аяк баскан нәниләр рольләрен чын күңелдән оста итеп башкарды. Иң яхшы дип табылган үзешчән театр коллективларын кышкы каникулларда район мәдәният йортында чыгыш ясады. Самые такие интересные роли — это когда играют в кукольные театры. Я не знаю почему, но это им нравится из-за того, что надо работать руками, говорить как бы жестами, говорить за сценой, когда их не видно. А мне больше нравится, когда они выступают вживую. Мы очень долго ходили на все эти репетиции. На репетициях мы общались между собой, иногда даже ругались. Это непростое место. И когда ты вышел на сцену, надо говорить все от души, выступать надо не для кого-то, а именно для себя. И мне очень нравится в этом театральном кружке. Район сәхнәсенә иске карамалы Салавыз Мухан, Михайловка, Метрей, Тойгелде мәдәният йортлары каршында эшләүче балалар театр коллективлары чыкты. Театр бәйгесендә иске карамалы балалар үзешчән театры беренче урынны яулады. Салавыз Мухан һәм Михайловка коллективлары икенче урынга лаек булды. Метрей һәм Тойгелде балалар театрлары өченче урынны бүлеште. Бүген без Фуат Садриевның Алангөл гашыклары пьесасыннан үзек куйдык. Безнең коллективыбыз инде менә 5 ел элек формалашты һәм шушы көнгә кадәр без республикабыз буйлап сәхнәләрне балкытып киләбез. Кәрим Тимчурин исемендәге конкурста беренче урын алып кайттык. Киләчәктә дә үзебезнең коллективка, командага бик зур уңышлар теләп калам. Шул ук вакытта аерым номинацияләрдә дә җиңүчеләр билгеләнде. Курчак театры, иң яхшы сәхнә бизәлеше, иң яхшы музыкаль бизәлеш, милли мәдәниятне һәм телне үстерү номинацияләр яңгырады. Иң яхшы роль номинациясендә Михайловкадан Мухат Сакатуха һәм Иске Карамаладан Әби ролен башкаручылар бүләкләнде. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Соңгы елларда районда әхлакый тәрбия бирүгә игътибар артты. Әхлак тәрбиясе бирү максатында район мөхтәсибәте дә төрле чаралар оештыра. Әхлакый сәламәтләндерү лагере шуларның берсе. Кышкы каникуллар чорында да район мәхәлләләрендә әхлакый сәламәтләндерү яллары эшләде. Аларда 100-гә якын бала ял итте. Әхлакый сәламәтләндерү лагерьлары Тойгелде, Боек, Михайловка, Вәрәшбаш, Иске Вәрәш, Татшуран авылларында эшләде. Моннан тыш Мөслимнең Җәми һәм Нур мәчетләрендә дә яллар оештырылды.
3 гыйнвардан алып 7 гыйнварга кадәр һәм инде шулай бүтән мәчетләрдә, хәтта 11 гыйнварга кадәр безнең балаларга әхлакый сәламәтлек яллары оештырылды. Инде Аллаһның рәхмәте белән барлык шәкертләргә, шулай оештыручыларга, хәзрәтләргә, иганәчеләргә үзебезнең рәхмәтләребезне җиткезәбез. Тойгылды мәчетендә 25 бала ял итте, балалар Коръән сүрәләре өйрәнде, шул ук вакытта хәрәкәтле уеннар, спорт ярышлары да үтте. Табигатькә экскурсиялар, саф һавада уеннар оештырылды. Сәламәт яшәү рәвеше турында әңгәмәләр дә булды. Балалар тәм-том белән дә сыйланды. Соңыннан һәр балага күчтәнәчләр таратылды. Каникуллар вакытында сөйнешеп укуга килделәр. Менә бүген инде 25 бала килгән һәм инде барсы да бүген көндә бик канәгать бу укуларыннан. Бу безнең җилектә бик күркәм гореф-гадәтләрнең берсенә әйләнеп бара. Яллар республика диния нәзарәте тәкъдим иткән программа нигезендә оештырыла. Дәресләрдә әти-әнигә ихтирамлы булу, әдәпле, әхлаклы булуга зур игътибар бирелә. Яллар 5 көн дәвам итте. Дәресләр үткәрүдә Йорчаллыдагы Ак мәчет һәм Буа мәдрәсәсе шәкертләре ярдәм күрсәтте. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Районда спорт белән шөгыльләнү, сәламәт яшәү рәвеше алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Кышкы каникулларда актив тормыш алып бару өчен бөтен шартлар да тудырылды. Йөзү бассейны, чаңгы базасы, спорт комплексы гадәти режимда эшләде. Моннан тыш көн сайын төрле спорт ярышлары оештырылды. Хәләф Шәмсетдинов истәлегенә шахмат ярышлары үтте. Ярышларны оештыруда Хәләф абыйның балалары ярдәм итте. Хәләф Шәмсетдинов истәлегенә шахмат ярышы ел башында, гыйнвар айында оештырыла. Бәйге быел 21 тапкыр узды. Бәйгене оештыруда Хәләф абыйның балалары ярдәм күрсәтте. Шәмсетдинов Хәләф кешенендә менә өлкәннәр бөтен сәбәләр шахмат яратадыр. Ул инде менә шушында иш неләрдә, соревнованияләрдә, ярышларда иш катнашадыр. Әле район чемпионында булды, берничә ел подряд булды. Янда менә аның ветераннары сагынып көтеп алалар менә шушы ярышны алар киләләр. Яшьләр киләләр, без көтеп алып, туганнар инде, апалар, абыйлар кайтабыз шушы ярышка. Ярышларның ачу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хужин да катнашты. Район буенча көн сайын ниндидер спорт чарасы үтә. Актив рәвештә ял итәргә бөтен мөмкинлекләр дә бар районда. Монсы куандыра һәм инде урамда күп күренә бала чагалар. Алар тау шуалармы, чаңгы шуалармы. Бүген инде без җыелдык. Менә Айдар белән Айрат Шәмсетдиновлар аларның әтиләренең истәлегенә багышлап шундый шахмат ярышы үткәрәләр. Хәләф Шәмсетдинов озак еллар Мөслим райкомында оештыру бүлеге мөдире булып эшләгән. Райондашларыбыз аның шахмат яратуы һәм җыр телле булуы турында сөйли. Мин үзем инде Хәләф Мөхәммәдов белән бер чорларда яшәгән һәм эшләгән кеше буларак шуны әйтәсем килә. Ул инде бик шат күңелле, җыр телле, шулай матур шахмат сөюче иде. Менә республиканың беренче президенты Минтимер Шәрипович белән шахмат уйлаган кеше. Минтимер Шәрипович бездә эшләгән вакытта бәйгедә 60-ка якын кеше катнашты. Арада яшьләрнең һәм балаларның күп булуы сөендерде. 4 яшьтә үзем шахмат уйнарга мине бабай өйрәтте. Һәм шуннан соң инде опекага мине тренерыбыз найлап алды да инде шайтыр бин уйный башладым. Һәм әлбәттә инде без укыган чорда еш республика күләм һәм федераль күләм соревнованиялар йөреп тордык инде. Шахмат инде ул үзе аеруча бер уен. Ул инде баш белән уйларга өйрәтә һәм әлбәттә инде алдагы ходларны беренче адым алда уйларга өйрәтә инде. Шахматта мин үзем бик бәләкәй вакытта уйный башладым. Дисәм, беренче класстан дисәндә дөрес була. Беренче класстан без аның фигураларын үзебез шах белән ясап уйный торган идек. Менә шул беренче, икенче класстан бирле мин шахмат уйныймын. Хәзер мин уже ветеран дип атамда, однажды, трижды, 10 ветеран дисәндә була. Табы шахматны яратыгыз, шахмат иң любой позициядан чыгарга шундый ходларны өйрәтә торган уен ул. Шахмат ярышы 7 турда барды. Һәркемгә 15 минут вакыт бирелде. Җиңүчеләр 5 номинациядә билгеләнде. Балалардан кызлар һәм малайлар арасында, хатын-кызлар һәм ир-атлар һәм шахмат ветераннары арасында җиңүчеләр билгеләнде. Бүләкләрне Хәләф абыйның балалары әзерләгән иде. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Кышкы каникулларда спорт оешмалары уртача алганда көн сайын 33 кешене кабул иткән. Ярышларда 5 шәһәр һәм районнан кунаклар килгән. Мөслим егет кызлары да 5 шәһәргә ярышка барганнар. Бәйгеләргә 50 мең сум күләмендә иганәчеләр ярдәме күрсәтелгән. Иң озак ярыш 11 сәгать дәвам иткән. Ул 7 гыйнвар көнне Кыш бабай кубогына узган волейбол ярышы. Бәйгедән безнең репортаж.
Yarışlarda 11 komanda qatnaştı. 11 komandanın 9'u Müslim'den idi. Elmet hem Oqtanış rayonlarından da komandalar geldi. Читальный шақырабыз не үшін дегенде біздің районда уровень өстереге, уже определенный уровень өсті. Дальше больше өстереге біздің районның жиылма командасы, чтобы достойно башқа ярышларда да өзінің командасы, өзінің составы белән достойно выступать үшін, өзінің күшін көрер үшін, шуңа күрә башқа районнардан шақырдык. Ярышларның ачу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хужин катнашты. Ул спортчыларга уңышлар теләде. Это праздник спорта, это праздник души. В здоровом теле здоровый дух, и вы решили посмотреть на себя, показать себя, посмотреть других, отработать свои навыки. Альберт Робертович ярышларның иганәчесе Руслан Галиевка туган көне белән котлап истәлек бүләге дә тапшырды. Ярышлар бик күңелле үтә безнең теге елында, күп кунаклар кайта. Менә бу ярышларда катнашу сезгә үзегезгә нәрсә бирә? Зур опыт бирә, чөнки һәрбер районнан, һәрбер шәһәрдән кунаклар кайта безнең волейболистлар. Һәм безнең яшьләргә дә ул күп опыт бирә. Бу ярышка бик ныклап әзерләнеп килдек без. Тренировкаларга йөрибез. Бу команда безнең күптәннән үк бар инде. Бүтән командаларга да әлбәттә уңышлар телим һәм травмасыз гына катнашам. Соревнования, для меня это эмоции, стимул, новые испытания, навыки. Хочу пожелать всем соперникам, и участникам победы, чтобы пусть победит сильнейший, как говорится. Ярышлар ике урында яшьлек спорт комплексында һәм политехника техникумы спорт залында барды. 11 сәгать дәвам иткән киеренке бәйгедә Әлмәт районының система сервис командасы җиңү яулады. Районыбыз волейболчылары 2-3 урыннарны бүлеште. Мөслим 2-нче, Илтранс 3-нче урынга чыкты. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезнең иманыбызга кайтып тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Мы все хотим стать успешными, решить самую сложную в мире задачу, жить так, чтобы захватывало дух, всегда быть первым, стать тем, в ком нуждаются тысячи, и дарить им надежду. Но всего этого может не быть. Научите ребенка безопасному обращению с огнем. Спасем наше будущее вместе. Твоя судьба зависит только от твоих решений. И принимая их, не стоит торопиться. Просто знай, что впереди обязательно загорится зеленый свет. Да не нравлюсь я ему вообще. Если бы нравилось, он бы давно мне об этом сказал. Но это же так просто. Привет. Может, куда-нибудь сходим? А он молчит. Зато Полинкины фотки лайкает. Она мне, короче... В общем, она мне нравится. И что делать? Молчу, как дурак. Она разворачивается и уходит. Детский телефон доверия 8 800 2122. Мы помогаем найти нужные слова. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Elhamdülillahi Rabbil alemin. As-salatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve ashabihi ecma'in. Allah Rabbul İzze özünün Kur'an-ı Kerim'inde bizge eyte Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî khusr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsev bil hakkı ve tevâsev bis sabr. Anti temin vakit bilendi. Allah Subhanahu ve Teala şu ayetinde bizge antite bizning har birimizning de beylengen hem har birimiz de mana şu vakitsiz, minutlarsız, saatsiz, aylarsız, yıllarsız yaşay almagan vakit bilen Allah Subhanahu ve Teala antite. Hem şundan sonra ayta dürüstlükte de barlık kişiler hasrettedir. Barlık kişiler yeryüzünde hasrettedir. İlla hem şundan sonra sanap kite illellezine amenu en birinçileri şular de kaysaları iman getirdiler. Ve amilus salihat kaysaları hayırlı izgi gameller kıldılar. Ve tevasav bil hakkı hem haklık bilen yaşadılar, hem haklıkını kişilerge jitkizdiler. Ve tevasav bis sabr hem sabır buldular, hem sabır bulup yaşarga kişilerini ündediler, hem bu dünyada riza bulup, sabır bulup, gımır kişirdiler. Mana bu 4 sıfat. Ama cemaat dürüstten de bizning bu dünyaya kelibimiz, hem bu dünyadan ketibimiz bizning için bilgili bulmagan idi şulay bit. Bizning ati-anida yaratgan tuğanlarda hem Allah Rabbul İzze bir kimde bizden soramadı. Qayşan tuvaşağımızны. Nindi vakitta, nindi günni hem nindi ayının fasılında biz tuvaşağımız bizden birisi de soramadı. Allah Subhanahu ve Teala özünün tilegi bilen hem yaratgan ati-anilerimiz sebepli biz bu dünyaya keldik. Hem kelip jita vakit biz bu dünyadan kiteşek biz hem anın da günü de saati de bizge bilgili tügel. Mana nerse ol vakit. Hem kimdir aytırga mümkün vakit ol küp. Mesela 70-80 yıl dip aytkeş, yoki kimningdir mana 90 to'ldi dip aytkeş biz endi o'ylaymiz. Qarali malay 90 yaş bit ol küp. Nindi uzaq ve bit bir gasırga yakın gümür kişirgen. Bir gasırga yakın ushbu jirde atlagan. Bir gasırga yakın şuşu havanı sulap, aşap, eşip nersenigine görmegen, hem nersenigine işitmegen deb o'ylaymiz. Amma şuluq 90 yaşlık avi abaylarımızdan sorasak nişik ötdi senin gümürün deb, onlar endi albatta ki cevap qaytarışaqlar bir mezgil deb. Bir mezgil deb. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: "Yuhibbul a'mali ilallahi ahabbul a'mali ilallahi ta'ala adwamuhu ve in qalla" dedi. En yaratgan ameller Allah Rabbimiz qarşında qaysalары az bolsa da davamlı bulganlar. Hem şunun için vakitimiz bizning az, heybet işlerge de kerek, gailege de kerek vakitni uzdırga, uramda da kerek, endi özümüz yaratgan işimizni de alıp barga kerek. Amma agar da biz birer ishni azgina da boshlaymiz ekan, azgina o'qiy boshlaymiz ekan, azgina irana boshlaymiz ekan, azgina Allah Rabbimizga yaqinlaya boshlaymiz ekan, ham bizning davomli ekan, biz aning barakat sezishakmiz. Şunun için başlık azdan, başlık bir adımdan, 2 adımdan, amma ul adım kündelik bulsun, amma ul adım devamlı bulsun. Subhanakallahumma bihamdih, neşhedü en la ilahe illa ente, nestağfiruke ve netubu ileyhi.